Сембір Калфагы Россия төбәкләрендә барлыкка килгән иң өлкән хатын-кызлар оешмасының берсе. Шуңа күрә аның һәр төрле кызыклы һәм файдалы чаралар оештыру, төрле яшьтәге кешеләр белән эшләү буенча зур тәҗрибәсе бар. Баштагы елларда алар башлыча бар тик өлкә үзәгендә генә эшләсәләр, соңгы вакытта чараларны татарлар яши торган районнарга чыгып та уздыра башладылар. Чөнки районнарда да Ак Калфакның җирле оешмалары барлыкка килде. У нас есть своя группа на сайте село Дракино, где мы тоже активно выставляем всю информацию, которая происходит у нас в Инзинском районе. Найла ханым үзенең төп эше буенча районның мәдәният бүлеге җитәкчесе. Үзен җирле автономиягә рәис итеп сайлагач, ул үз тирәсенә татар җанлы, милли рухлы кешеләрне җыя башлый. Район Ак Калфагы рәисе Илүсә Каламак шуларның берсе. Төрле музыкальный фольклорларны эзләйбез, шуннан кире берничә музыкальный әдәби кичәләр үткәрдек. Исем кушуны беренче тапкыр үткәрдек. Шуннан кире икенче тапкыр печән җыю вакытын үткәрдек. Аннан соң инде үткәрдек Аулак өйне. Аулак өйдә эшләгән чакта менә Дракинадан иске җырларны алдык инде, табып алдык. Мискин егетне, әле Шәрук җыры каторжник булган инде. Шул җырларны табып алдык. Әнә сез белгән җырлар әүмәлене инде хәзер бөтен татарлар да белә, казаннар да белә. Ул җырларны тоже без тагын шулай эзләп алдык. Районда татарлар бик аз булса да, мондагы җирле автономия белән Ак Калфак оешмасы бергәләп әллә нинди кызыклы чаралар уйлап табалар. Автономия у нас проводит ежегодный районный Сабантуй, также мы принимаем участие в областном Сабантуе. Ежегодно мы его проводим в селе Дракино. Это у нас изюминка нашего района, село небольшое, к сожалению, уже народу все меньше, но в этом году мы планируем это большое мероприятие провести в нашем парке имени Морозова, провести его очень масштабно, пригласить и не только татар, но и пригласить другие национальности. Илүсә ханым тумышы белән Ирак Башкортстан якларыннан. Шун татар милли тормышын, аның гореф-гадәтләрен, матур йолаларын сабый чактан күреп үскәнгә күрә, ул монда да шундый ук мөхитне тудырырга тырыша. Безнең хыяллар шундый инде. Безнең менә әйберләр күп җыелды хәзер. Бик зур инде. Безгә музей кирәге, кайтыр менә бик әйбәт кенә мишебез дә бар. Барысы да бар инде. Тиентәләр, чиләкләр, шундый күп әйберләр җыелды. Шулар инде менә хәзерне саклап калдыруга безнең инде саклап калдырырга теләйбез инде. Шундый теләкләребез бар. Яшьләр йөрсен дип уйлыйбыз инде менә. Безнең татар халкы бөтен эшне белә торган халык. Бүген бирдә кунакта Ак Калфаклы Ульяновск татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре. Өлкәнең танылган сәнгать стасы җырчы Алсу Әлмәтова бүген инзылларны җырларга да биергә дә түгел, аларның үтенече буенча заманча калфак тегү буенча остахана уздыра. Мин иң беренче мышлай бераз генә моннан тоттырам. Ләктерәм иң беренче. Бераз генә ләктерәм. Бик чип-чисто. Аннан соң менә мышлай куясың да. Тотынып китәсең. Эчтәни белән потайным шул. Өлкәнең Ак Калфак оешмасы рәисе Кәримә Алиуллина белдергәнчә, киләсе елда мондый остаханәләр башка районнарда да оештырылачак. Баксаң, заманча тегелгән, халык арасында таблетка дип йөртелүче бу калфакка ихтыяҗ бик зур икән, аеруча яшь үсмерләр арасында. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.